Türkiye boşqa Sankarada 13 saat isemsiz muhtaram tavşar bugün 2025 yılının 15 iyun yakşanba gün siz turdan tur efirde Türkiye Ovası Radyosu'nun tatar tilindagi tavşarını tanıysız. Bizim programı 16 metrli kıska dolqınның 17615 kHz Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna qo'shimtasidan Voice of Turkey Vote East Radio kanalından topşula. Topşumuzdan bugünkü çaralışında sıngi haberlerden soň Türkiye'nin tışkı siyaseti programması bilen kızıklı temalar yazmasını takdim ederiz. Türkiye Ovası dolqunlarında sıngi haberler. Başta kayber haberler kıskaça. İran, İsrail'e cevap etip yağa raketi hücumun başlatkan olsa, AQSh'ta kurallı hücumcu nişan etip algan Minnesota ştatı halk ışanışılsın atıp bitirgen. Hazır bular hem başka haberler turunda to'liq ma'lumot. İran, İsrail'e karşı yana uç yolu raketi hücumun başlattı. İran'a beyli raketler İsrail'nin dünya hem uzak tübeklerinden büyük küp orunga turu keldi. Kim degende 8 kişinin ölümüne hem 208 kişinin yaralanуына sebep oldu. Bu hücum, berilişler köşeye bargandan beri en kanlı karşı hücumlardan birisi oldu. Tehran, soňgy hücum dolqurunda İsrail uzagına yakınca 50 raket ırgıttı. Raketler Tel Aviv'nin künjagındagy Batyam hem Rehovot tübeklerine kelip düştü. İran'ın İsrail'e karşı uyuşturgan zor ko'lamli raketi hücumunda 8 ölü, 200'den köprek yaralanançı var. Tel Aviv tiresindagi bir binaga turu kelen hüjumdan soň distelegan kişi habersiz jo'g'algan, bilim instituti ziyan ko'rgan. İran'a beyli raketler yakşanba günde ertangi saatlarda İsrail'nin uzak hem tunyak tübeklerinden büyük köp orunga turu keldi. İsrail matbuatına göre hüjumlarda kim degende 8 kişi ölgen, 208 kişi de yaralangan. Bu hücum berilişler köşegandan beri yaşangan en kanlı hücumlardan birisi olarak beylenen. Channel 12 kanalı soňgy hüjum dolqurunda Tel Aviv'nin künjagındagy Batyam hem Rehovot tübeklerine kelip düşkan raketler bilen birge İsrail'nin orta ölüşüne ortaça 50 raketinin ırgıtılığını bildirdi. Bu tübeklerde 4 kişinin gymry üzülgen, 195 kişi yaralangan. Bulardan 5'i ağır halde. Televiziya kanalı bundan tış Batyamda bir oturak binaga raketinin turu kelüğü neticesinde yakınca 35 kişiden habersiz yoğaldığını bildirdi. İsrail'nin Kan Devlet Teleradyo Kompaniyası Rehovot'tagi aldınғы tekişini yugarı oku yurti bolgan Weizmann Bilim Institutinin ciddi rövüşte zararı körüğün jetkirdi. Ma'rif gazeti İsrail'nin orta ölüşündagi tübeklerde raketalardan kim degende 6 orunga to'g'ayn kelip berilүүnü bildirdi. İsrail'nin tünjagındagy Hayfa tübeginde Tamra bilen Krayot urnaşkan jerliklerge turu kelgen İran raketlarının hüjumu neticesinde 4 kişinin gymry üzülgen, 13 kişi de yaralangan. Channel 12 bu tübeklerde köp sanda binaga hem uramga ağır ziyan ketirilүүnü haber etdi. İsrail armiyası Eilat'ның Künyak portu tiresinde 2 kişisiz hava aparatıdan tutkarlanığın hem İran'dan oşutulgan raketlarga karşı küreşten devam etүүnü bildirdi. Armiya ayrıca Tehran'dagi harbiy temiklerge karşı uç aluu hüjumlarının devam etүүnü rastladı. Bu kerenkilik Cumhuriyet ertesinde İsrail'nin İran'ın atom tüş hem raketi oskırmasını nişan etip algan zor kölemli hüjumundan soň barlıkka keldi. Bu hüjumlarda yugarı derejeli komandirlerinin, galimlerinin halak boluu hem tınç halyktan gymry üzülüşçülerinin boluu bildirildi. İran muňa jogap etip İsrail'nin büyük köp şahrına ballistik raketi hüjumun uyuşturdu. Vaziyet bek tez özgerge devam etkende tagында keng qulaşda regional beriliş qurquları orta bura. Trump
Иран Американ персоналына яки құрылмаларына hüjum etкен очракта теңсез көч белән җавап кайтарылачагын кисәтеп, Израильнең Иранга каршы hüjumнары белән АКШның бәйләнеше булуын кире какты. Дональд Трамп якшәмбе көнне ясаган белдерүдә Иран Америка Кушма Штатларына hüjum etкен очракта АКШ армиясының бөтен көчен хис итәчәк дип кисәтеп, Вашингтонның Израильнең Тәһранның атом төш һәм күзләү құрылмаларына каршы hüjumнары белән бернинди бәйләнеше булмавын тәкърирләде. Израильнең җәмгыятендә башаткан hüjumнары Иранның атом төш һәм хәрби құрылмаларын нишан итеп алган булса, Тәһран җиткергәнчә армияның югары дәрәҗәле командирлары һәм атом төш галимнәре белән бергә дистәләрчә кешенең үлеменә сәбәп булды. Израиль баш министры Беньямин Нетаньяху Аятуллах режимының һәр тәмәгән бәрү сүзен бирсә, Иранда үтергеч ракета hüjumu белән җавабын кайтарды. Трамп Израиль hüjumundan алдан хәбәрдар булуын әйтсә дә, якшәмбе иртәсендә Truth Social платформасының ясаган белдерүендә Америка Кушма Штатларының бу төнне Иранга каршы hüjum белән бернинди бәйләнеше булмавына кабат басым ясады. Әгәр Иран тарафыннан теләсә кайсы рәвештә hüjumга дучар булсак, АКШ кораллы көчләренең тулы көче һәм кодрәте моңа кадәр һич күренмәгән дәрәҗәдә өстегезгә килеп төшәчәк дип белдерүче Трамп, аеруча Иран һәм Израиль арасында җиңел генә килешү төзей алабыз һәм бу канны берләшәне бетерә алабыз дип искәртеп узды. Иран тышкы эшләр министры Аббас Аракчи исә якшәмбе көнне ясаган белдерүендә Тәһранның АКШ көчләренең бу атнада Израильнең Тәһранга каршы башаткан көчле бомбалау кампаниясына булышлык итүен күрсәтүче дәлилләргә ия булуын әйтте. Аракчи дәүләт телевидениесе аша тапшырылган шидdet дипломатлары белән үткәргән җыелышта Американ көчләренең һәм төбәктәге Американ базаларының сионист режимның хәрби көчләренең hüjumларына ярдәм итүенә кагылышлы төгәл дәлилләребез бар дип әйтте. Җәмгыятендә АКШ илбашы Тәһранга килешергә дип чакыру ясаган иде. Тискәре очракта Израильнең күпкә катырак hüjumларына дучар булачагын кисәткән иде. Беренче очрак вазифасы вакытында элекке илбашы Барак Обама дәврендә сөйләшелгән Иран белән тарихи атом төш килешү Трампның 2018 елда Америка Кушма Штатларының бер яклы буларак кире чигенүе һәм санкцияларны кабат кертүе белән бузылган иде. Türkiye авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Израиль камау астындагы Газага оештырган hüjumларда ярдәм эзләүчеләр белән бергә ким дигәндә 42 фәлестинлене үтергән. Үтерешләр Дейр-эль-Балах Газа каласыгын Бейт-Лохьяда ясалды. Шуларда Израиль хуситларның лидерына hüjum омтылышын ясады. Израиль көчләре соңгы көннәрдә Йеменгә hüjum оештырып, югары дәрәҗәле бер хуси лидерын үтерергә тырышты. Хусилар Израильнең Газада кылган геноцид сугышына каршы төрәктәшлек күрсәтү максатыннан чыгып, 2023 елның ноябрь аеннан бирле Кызыл диңгездән узучы кемәләргә 100дән күбрәк hüjum оештырды. АКШ күләмендә дисәләрчә 1000 кеше патша Трампка каршы урам җыендарын оештырды. Америка Кушма Штатларының 4 ягында дистәләрчә 1000 протестчы урамнарга чыгып, Трамп җитәкчелегенең авторитар авышлыгына, миллиардерларга өстенлек бирүче сәясәтләренә һәм мигрантларга ясалучы басымнарга ризасызлык белдерде. Протестлар бөтен 50 штатта үткәрелде һәм оештыручылар бу чараларны Трампның январь аенда яңадан вазифасына килүеннән соң иң зур милли мобилизация дип атады. Кораллы hüjumчы Миннесотада штатның бер халык җанычысын атып үтергән, икенчесен яралаган. Кораллы бер hüjumчы шимбә иртәсендә Америка Кушма Штатларының Миннесота шәһәрендә штатның Демократ партияле 2 халык җанычысына ут ачкан. Hüjumда халык җанычыларыннан берсе халат җивәте белән бергә һәлак булса, икенчесе исә яраланган. Штат губернаторы hüjumның сәяси мотивлар белән башкарылуын белдерде. Рәсмиләр шөбһәле hüjumчының качып китүен һәм зур күләмле эзләү чараларының дәвам итүен әйтте.
Türkiye İlbaşı İdarəsinin elmtə başlığı Fahrettin Altun Kiprның ortaq milli dögvə bulğun bildirib, Türk yağının tigizliginin donalığın təminatçı iki dövlətlə çeşilişkə çağırdı. Türkiye İlbaşı İdarəsinin elmtə başlığı Fahrettin Altun Kiprның Türkiye'nin tışqı siyasət məsələsində түгел, ortaq qardaşlıq bağlanışlarında negizlənən milli dögvə bulğun aytdı. Lefkoşa'da uyuşturulgan konferensiyada çıkış yasavçı Altun, Kipr Grek liderliğindəki Enosis hareketiga etnik çistartu turuşları kısalarında Kipr Türklerine kullanılgan bossumunu hem kırıslıqını hatırlatıp, bularının tiren yaralar kaldırığına basmasıdı. Altun, bütün diplomatik turuşlar neticesiz kalgandan soň Türkiye'nin garant il hukukunu kullanıp, 1974 yılda Kipr Tınçlık hareketinden başlatıldığını hatırlattı. Altun bu hareketinin Kipr Türkler için tarihi buruluş noktası bulduğunu hem Tınçlık bilen iminlik şuurunun başlangıçın teşkil ettiğini bildirdi. Ol vakittan beri Kipr Türklerinin Tınçlık sileşlerin hem federal çeşiliş izlemlerin her vakit yaklavların iskerti olduğu Altun, Kipr Grek yağının ise bu tırışılarını köp tapqırı cevapsız kaldırığını aytdı. 2004 yıldağı anın planı referendumun hatırlatışı Altun, referendumda Kipr Türklerinin 65%'ının oňa tavuş berýän. Moňa beraber Kipr Greklerinin 76%'ının diskere tavuş berip, BMO ýoklagan Tınçlyk inisiatiwasyny tutgarlawyny bildirdi. Altun Awrupa Birliginde şuşu netijeni görmemişke salınıp, Kipr Grek tarafının bir ýoklap olarak ägza etip kabul etýän tanqidledi hem Kipr Türklerinin ihtiýarynyň soňga sugulmawyna basmasydy. Diste yıllar devamında federatif devlet düzelüğü bilen beýle sileşүүлäriniň oňaşsyz boluwyna basmasy Altun, munanları suveren tigizlik hem iki devletli çeşiliş negizinde ýaňa ýoluna üs eti wagtynyň jetýäwini belgilep uzdy. Altun, Türkiýanyň Kipr türkleriniň tigiz halyk statuska ýa boluwy hem hukuklaryň tulusançaça soklaw meselesindäki tewekkelligine de basmasydy. Altun, Ankara'nın Dünya Kipr Türk Cumhuriyeti'ne kakşamaz yerdemen tekrarlap, Elbaşı Recep Tayyip Erdoğan'ın Halıkkara Meydan'da Dünya Kipr Türk Cumhuriyeti'nin tanırga şakırıvını hatırlattı. Altun, Erdoğan'ın BMO'nun 77. Gümüm Şurası'naga General Asambleyası'naga şağışın iska düşürüp, biri de Türkiye Devlet Başlığı'nın Halıkkara cemaatçılıkına Dünya Kipr Türk Cumhuriyeti'nin müstakil devlet olarak tanırga şakırıvını bildirdi. 2025 yıldan may ayında Dünya Kiprga yasagan seferi wagtynda Elbaşı Erdoğan Türkiýanyň Dünya Kipr Türk Cumhuriyeti'nin Halykkara Meydandagy turuşyn nygıtu ýüklemesin tekrarlagan hem Dünya Kipr Türk Cumhuriyeti'nin hiç ýalgyz kaldyrmaşaklaryny bildirgen idi. Mahtaram tamaşasız Türkiye Owazy dolkunlarında syňgy haberler dinlediňiz. Kişi şuqraqlanуның бары картларда гына булуын уйлый. Бабайларыбыз һәм әбиләребез безгә кычкырыбрак сөйләшергә куша, яисә олы яшьтәге күршеләр телевизорның тавышын ачып куя. Тик хәзер медицина белгечләре безне кисәтә, бик күп яшьләргә дә шуqрaqлану яный. Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы җиткергәнчә, миллионлаган яшь кеше көчле тавышлы видео уеннарын сәгатьләр буе уйнап колакларына зыян сала. Яңа бер хисапка караганда, дөньяда якынча 3 миллиард кеше телефон, санак яисә консольларда уйный. Әлеге җиһазларның күбесе кулланучыларны көчле тавышлардан саклаучы системаларга ия түгел. Бу хәл бигрәк тә балалар өчен хәтәр. Булай дәвам итсә, 2050 елга кадәр якынча 2,5 миллиард кеше ишетү сәләтен югалта ала. Мин Эльмира Тайран һәм сез подкастлар сериясын тыңлыйсыз. Бу язма TRT глобаль мәкаләсенең аудио варианты. Бу бүлемдә Полин Отхиамбоның 2025 елның 13 мартында чыккан видео уеннары һәм ишетү сәләтен югалту, яшьләрнең хоббиенең караңгы ягы дип аталучы мәкаләсен тәкъдим итәбез. Балалар көчле тавыштан тагын да ныграк зыян күрә, чөнки колаклары тагын да сизгер. Алар көчле тавыш эффектлары булган уеннарны бик ярата һәм гадәттә бик озаклап уйныйлар. Кисәтүләргә дә колак салмыйлар. Кенияда 3 баласы булган ата Тед Оума үзенең тәҗрибәсе белән уртаклаша. I constantly have to remind my sons
to lower the volume when they're gaming. Улларыма уйнаганда тавышны әкренәйтү турында гел искәртергә кирәк. Аларны урамга чыгып уйнарга күндерү бик авыр. Видео уеннары иң яраткан шөгыльләре. Хәзер уеннарны 1 сәгатьтән соң ябып куя торган система кулланам. Булай көчле тавыштан бераз ерак тора алалар. Тәдбир үзе генә түгел, дөньяның бик күп җирендә ата-аналар шул ук проблеманы кичерә. Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы өлкәннәрнең атнада якынча 40 сәгать буе 80 децибел дәрәҗәсендәге тавышка дучар була алуын әйтә. Бу ишек кыңгыравы көчендә. Тик тавыш дәрәҗәсе арткан саен куркынычсыз тыңлау вакыты кими. Балалар өчен бу шик тагын да югары. Оториноларинголог Жаклин Мутуа булай дип сөйли. For adults, 90 decibels is safe for only 4 hours a week. Өлкәннәр өчен 90 децибел атнада бары 4 сәгать кенә куркынычсыз, 95 децибел исә бары 1 сәгать 15 минут. Балалар өчен бу вакыт тагын да кыскарак. Көчле тавышлы видео уеннары балаларның колакларына бетми торган зыян сала ала. Колак эчендә тавыш тибрәнүләрен сизүче кичкенә төк күзәнәкләре бар. Картайган саен алар кими, тик көчле тавышлар да аларга гомерлек зыян салырга мөмкин. Уенның тавышын әкренәйтү файдалы, ләкин төп проблема уен вакытының озын булуы. 2024 елда Халык сәламәтлеге журналында чыккан бер эшчәнлектә 4 популяр сугыш уенын тикшерделәр. Аларның уртача тавыш дәрәҗәсе 88 белән 91 децибел арасында. Бу балалар өчен бик югары. 92 децибелдан югары тавышлар балалар өчен атнада 45 минут белән чикләнергә тиеш. Кайбер тавышлар тагын да зарарлы. Бәрү тавышлары кыска һәм кисәк була, әйтик коралдан ату. Мондый төр тавышлар 119 децибелга җитә ала һәм шул ук мизгелдә зыян сала. Хәтта колак шыңлау шикелле проблемалар китереп чыгара ала. Бу йокы, көндәлек тормыш һәм укуга тәэсир итәргә мөмкин. 3 март ишетү көнендә Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы һәм Халыкара телекоммуникация берлеге видео уеннары өчен тәүге глобаль куркынычсыз тыңлау стандартларын танытты. Анда булар урнала: реаль вакыттагы тавыш мониторингы, тавышны автомат рәвештә төзәтүче колаклык функциясе һәм тавыш нык артканда экранда кисәтү. Бу чаралар ата-аналарга уенны тулысынча тыймыйча куркынычсыз тавыш шикләре кую мөмкинлеге бирә. Моннан алда уеннар өчен дөньякүләм тавыш куркынычсызлыгы кагыйдәләре юк иде. Хәзер бу стандартлар белән уеннар кызыклы да, куркынычсыз да. Тед шикелле ата-аналар өчен бу чаралар бик әһәмиятле, чөнки бер генә видео уены да балаларның көлү тавышыннан көчлерәк булырга тиеш түгел. Шуның белән бу бүлек тәмам. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Киләсе подкаст бүлемендә очрашканга кадәр исән-сау булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Türkiye'nin tышкы сәясәте топшы тезмәбезнең бүгенге чаралышында Türkiye һәм Бахрейн дуслык күпкырлы стратегик хезмәттәшлеккә әйләнә темасына тукталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. Türkiye белән Бахрейн арасындагы дипломатик мөнәсәбәтләр Бахрейнның 1971 елда бәйсезлеген алганнан кыска бер вакыттан соң 1973 елда рәсми рәвештә башланды. Уртак тарихи һәм мәдәни багланышларга нигезләнгән шушы мөнәсәбәтләр еллар эчендә тирбәләнүчән барыштан узса да, соңгы чорда билгеле бер тизләнүгә иреште. Мирата соңгы берничә елда ике ил арасында сәясәт, икътисад, саклану, энергетика һәм мәдәният өлкәсендә хезмәттәшлек күбәя. Форсы култыгы төбәгенең үзгәргән геополитик тигезлекләре һәм күп кутыплы дөнья тәртибе Төркиянең төбәктәге маневр мәйданын киңәйткән булса, Бахрейн кебек илләр белән урнаштырган уртаклыкларны тагын да әһәмиятле кылды. Төркиянең Төрки ислам дөньясындагы тәэсирле роле кысаларында дус һәм кардәш Бахрейн белән мөнәсәбәтләр ике яклы файда нигезендә үсәргә дәвам итә. Төркия-Бахрейн сәяси мөнәсәбәтләре ике яклы аңлаеш һәм хөрмәт нигезендә алып барыла.
Birinchi yıllarda şeklengen derecede al barılgan elемтәләр 1986 yılda ул чактагы баш министр Тургут Özalның Бахрейнга ясаган сәфәре белән мөһимлеген казанды. 1990 yıllardan бирле ныгый башлады. Салкын сугыштан соң күп кырлы тышкы сәясәт эзләнүенә кергән Анкара Форсы култыгы илләре белән элемтәләрен арттыра һәм 2000 yıllardan бирле Бахрейн белән югары дәрәҗәле сәфәрләр күбәйде. Әйтик, 2016 елда Бахрейн патшасы Хамад бин Иса ал-Халифа Төркиягә сәфәр оештырды. 2017 елда исә ил башы Рәҗәп Тайип Эрдоган Манамага рәсми визит ясады. Шушы сәфәрләр вакытында саклану, дипломатия, мәгариф һәм икътисад өлкәләрендә топлам 38 килешү һәм меморандумга кул куелуы ике яклы мөнәсәбәтләрнең курылыш нигезен ныгытты. Бахрейн һәм Төркия икътисад өлкәсендә озак вакыттан бирле дәвам итүче уртаклыкны үстереп, сәүдә күләмен тотрыклы рәвештә арттыра. 2018 елда ике ил арасындагы сәүдә күләме 486 миллион АКШ доллары дәрәҗәсендә булса, бу миктар 2022 елда уртача 883 миллион долларга җитте. Шушы арту ике яклы базар форсатларының кулланылуы һәм эшмәкәрләр арасындагы элемтәләрнең күбәйтелүе нәтиҗәсендә тормышка ашырылды. Ике ил арасында үткәрелгән катнаш икътисад комиссиясе белән 2006 елда төзелгән Төркия-Бахрейн эш шурасы сәүдәнең төрләндерелүе һәм инвестицияләрнең кызыксындырылуында мөһим роль уйнады. Бахрейн икътисадының нефттән кала башка тармакларга инициатива тырышлары, төрек ширкәтләре өчен аскырма, төзелеш, финанс һәм туризм кебек өлкәләрдә яңа форсатлар тәкъдим итә. Мәсәлән, Төркия 1990 еллардан бирле Бахрейндә төзелеш проектларына эшчеләрне һәм техник белгечләрне җибәреп үз өлешен кертә. Соңгы елларда Бахрейн капиталының Төркиягә карата кызыксынуы да артты. Бахрейн инвесторларның Төркиядә финанс, күчмәс милек һәм сәнәгать өлкәләрендә 1 миллиард доллардан күбрәк инвестицияләре бар. Төркия һәм Бахрейн иминлек һәм саклану мәсьәләләрендә дә якын диалог урнаштырды. Бахрейн НАТОның 2004 елдагы Истанбул саммитында башатылган Истанбул хезмәттәшлек инициативасы әгъзаларыннан берсе буларак, бу кысада Төркиянең төбәккә кагылышлы өлешләреннән файдаланды. Анкара Бахрейн кораллы көчләренең көчен һәм сәләтен камиллаштыру белән бәйле өйрәтү күнегүләр һәм консультация нисбәтеннән булышлык итә. Ике ил арасында 2012 елда имзаланган хәрби мәгариф хезмәттәшлек килешүе мөнәсәбәтләрнең хукуки нигезен тәшкил итте. 2016 һәм 2017 еллардагы лидер сәфәрләр вакытында саклану сәнәгате һәм иминлек мәсьәләләрендә килешүләргә кул куела. Террорчылыкка каршы көрәш һәм күзләү мәгълүматы белән уртаклашу мәсьәләләрендә хезмәттәшлек карарына киленде. Төркиянең соңгы елларда арткан саклану сәнәгате Бахрейнның да игътибарын җәлеп итә. 2019-2023 елларда Бахрейнның саклану җиһазлары импортында Төркиянең өлеше 3% белән кечкенә булса да, сизелерлек дәрәҗәгә җитте. Шушы ук чорда АКШ 93% белән иң башта тора. Бу кысада Төркиянең кешесез һава аппаратлары, көбәле техника һәм электрооптик системалар кебек эшләмәләрнең Бахрейнгә җибәрелүе көн тәртибенә килеп урнашты. Бахрейн иминлек ихтиҗларын төрләндерү максатыннан чыгып, Төркия белән якын эшләвен һәм ике яклы саклану уртаклыгын арттыруда тәвәккәл булуын белдерә. Бирәктә Иранга бәйле региональ янау һәм диңгез куркынычсызлыгы борчулары Бахрейнны көчле региональ актер булган Төркия белән саклану өлкәсендә уртак хәрәкәт итәргә тәшвик итә. Ике ил Форсы култыгында тынычлыкны һәм тотрыклыкны саклау максатыннан чыгып, хәрби мөнәсәбәтләрен үстерә. Зарур булган чакта уртак хәрби күнегүләр һәм өйрәтү программаларын оештыра.
Türkiye köp kutuplu sistemaga köçü barışında Forso kultuğu geopolitikasında özüne xos oturuşun olurga tırışı. NATO agzası bularak Ken Motoş ittifakının ölüşü bulgan Ankara, bürük vaqtda Rusiya hem Qatay kibik aktörler bilen tigiz balanslı münasebetler ornaştırıp, üz ödöreli tışkı siyasat alıp bira. Bu tutuş, Forso kultuğu illeri tarafından yakından küzetili hem yugarı beya birile. Çünkü Türkiye, tradisyon Ken Motoş, Könçığış, ayımırlığına qaraganda köp yoqlı diplomatiya alıp bira. Hem İslam dünyasının hem de holukra sistemanın türlü kutuplarının ışanışın yavlağını maqsad edi. Bahreyn bilen münasebetlerde şoşu jahattan strategik tirenlik qozanı. Ankara, Manama bilen hizmetdaşlıkны östürü yolu bilen bir yoqtan Forso kultuğundağı yoğuntusun köbeytse, şuluk vaqtda regional tortqalaşularda aradaşça yaki jayga salışı rol oynuyorlar. Mesela uzgan çaqlarda Katar bilen başka Forso kultuğu körüşleri arasındaki krizis vaqtında Türkiye kürsatkan tutuş hem ondan soň bütün taraflar bilen yağadan diyalog ornaştıra alığı tübekke qogılışlı sizgiri diplomatiya selatan bilgireydi. Köp kutuplu tertipte Türkiye hem Bahreyn iki yoqlı müstakillikka hürmet hem içki işlerge tıqşınmaw negizi bilen üçüncü taraflarının kündaşlığından tuğan risklarını iň töben derecege töşürüne hem ortak menfaatlarını maksimal derecege jitkirüne maqsad edi. Muhtaram tamaşar, halkara münasebetler bilgisi fenler doktoru Cemil Duvaş İpek'nin anlatmasını tınladığız. Kilesi topşurda görüşkenge kadar isen imen bulağız. Türkiye'nin tышкы siyaseti. Muhtaram tamaşar, Türkiye Ovazı Radyosu'daki Tatar türündeki topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programda her gün Türkiye hem Qozan vaqti bilen gündüzgi saat 1'de 16 metrli kıska tulqının 17.615 kgs işliğinden Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşı hem kısa telefonlarının TRT Dinna tığla qoşuntasından Voice of Turkey Vod East Radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozan vaqti bilen saat kişki 8-nji ortada 42 derece könçığış yönelişdäki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet sahifesi aşa Vod West Radio kanalından tыңlaylasыз. Әлеге biz sizin bilen sağlaşabız, efirde kilesi uçaşığa kadar.